Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Бакара сүрәсенең 255 нче аяте, ягъни Аятел Көрсинең фазыйләтләре турында хәдисләр, аларның мәгънәләре. Аллаһның илчесе саллаллаһу алейһи вә сәлләм Аятел Көрсине Коръәндәге иң бөек аят диде. Убәй ибн Кәгъб, Аллаһ Тәгалә аңардан разый булсын, әйткән: Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи вә сәлләм миннән: Әй Әбу Мунзир, Аллаһның бөек китабы Коръән Кәримдә кайсы аять иң бөекләрдән санала? дип сорады. Мин җавап бирдем. Аллаһ һәм аның илчесе яхшырак белүчеләр. Аллаһ илчесе соравын янә кабатлагач кына мин, Аллаһ, аннан башка гыйбадәткә лаеклы зат юк, ул мәңге тере, бөтен нәрсәгә хуҗа булган хәлдә һәрвакыт бар, аны ою һәм йокы басмас, дип җавап кайтардым. Шуннары соң Аллаһының илчесе минем күкрәккә төртеп әйтте, Аллаһ белән ант итеп әйтәм, син шушы белемең белән куанучылардан булырсың. Әбу Умама Бахили, Аллаһ Тәгалә аңардан разый булсын, тапшырган бер хәдистә хәбәр ителә. Аллаһның илчесе саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйткән, Һәрбер фарыз намаздан соң Аятел-Көрси укучы кешене җәннәткә керүдән фәкать үлем генә тотып тора. Икенче бер хәдистә, Кем фарыз намаздан соң Аятел-Көрсине укыды, ул икенче намазга кадәр Аллаһның саклавы астында булыр, диелә. Әбу Һурайрадан тапшырыла, радыяллаһу анһ, Кем дә кем йоклар алдыннан Аятел-Көрсине укый икән, Аллаһ аны иртәнгә кадәр барча явызлыктан саклый, һәм шайтан аңа якынлаша алмый. Икенче бер хәдистә, Кем дә кем бу аятьне иртән укыса, кичкә кадәр шайтаннан сакланыр. Ә кем кич белән укыса, иртәнгә кадәр шайтаннан сакланыр, диелә. Тапшырыла, Бервакыт Әбү Һурайра, Аллаһ Тәгалә аңардан разый булсын, зәкят малын саклаганда, бер угрыны тотып ала. Угры ялварып әйтә, Әгәр мине җибәрсәң, сиңа бер сүз өйрәтәм, Аллаһ ул кәлимәне синең өчен файдалы итәр. Әбу Һурайра сорай, Нинди сүзләр ул? Угры әйтә, Ятыр алдыннан Аятел-Көрсине башыннан азагына кадәр укысаң, сине төне буе Аллаһ җибәргән сакчы саклар. Иртәнгә кадәр бер шайтан да яныңа килә алмас. Әбу Һурайра бу хәлне Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә сөйләп биргән. Аллаһның илчесе саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйткән, Ялганчы булса да, ул сиңа дөресен әйткән. Аннары Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм Әбу Һурайрага угрының кем икәнен әйткән. Чынлыкта ул кеше сыйфатында килгән шайтан булып чыга. Тапшырыла, Гали радыяллаһу анһ әйткән, Кичләрен Аятел-Көрсине укымаган мөселманнарны мин аңламыйм. Алар бу аятьнең ни дәрәҗәдә бөек икәнен белмиләр, күрәсең. Аятел-Көрсинең, ягъни Бакара сүрәсенең 255 нче аятенең мәгънәсе. Аллаһ, Аннан башка гыйбадәткә лаеклы зат юк. Ул мәңге тере, бөтен нәрсәгә хуҗа булганы хәлдә һәрвакыт бар. Аны ою һәм йокы басмас. Җирдә һәм күкләрдә булган һәммә нәрсә Аныкы. Аллаһның рөхсәтеннән башка Аның хозурында кем шәфәгать кыла алсын? Ул һәр нәрсәнең үткәнен дә, киләчәген дә белә. Алар Аллаһ белеменнән һич нәрсәгә ирешә алмаслар, мәгәр Аллаһ белдергәнне генә белерләр. Аның көрсие җирне һәм күкләрне иңләп алды. Аллаһыга җирне һәм күкләрне саклау авыр түгел. Аллаһ һәр нәрсәдән бөек һәм олуг. Тәсилүл бәян фи тәфсирил Куръән китабында әйтелә. Хәбәрдә килмештер ки, җиде кат күкләр һәм җирләр барчасы көрсигә караганда бер киң сахрада бер хәлка, йөзек кебидер. Көрси үзе гаршка караганда шулай ук. Субхана раббика раббил иззәти амма ясифун, ва саламун алял мурсалин, вәлхәмдүлилләһи раббил галәмин. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات